Исәнмесез, дуслар? Кабаттан мин Рамил Закиров. Кабаттан җырлы селфи тапшыруы сезнең белән. Сәлам, сәлам. Галимнәр фикеренчә, моннан 50 мең ел элек кешеләр төрле материкларга тарала башлагач, музыка да барлыкка килгән. Әлбәттә, ул вакытта музыка бераз примитив булса да, адәм баласы аңарда юаныч тапкан. Ә менә иң борынгы музыкаль корал нинди корал санала дип уйлыйсыз? Никтер барабан да түгел, флейта икән. Археологлар беренче флейта казылмаларын безнең эрага кадәр 40 мең ел элек булган скульптуралар янында тапканнар. Ә хәзерге заман музыкаль кораллары күбесенчә электрон, яисә компьютер, яисә шул телефон. Күп еллардан соң алар казылма буларак сакланмаста, ләкин сезгә безнең тапшыруда җиңүчеләр арасында булышырга мөмкин. Үткән тапшыруда сезгә бирем итеп тал бөресе җыры иде. Tal bürüsü, tal bürüsü, tal bürüsü, tallarda. Tal bürüsü, tal bürüsü, tal bürüsü, tallarda. Sandık aşım aytıp sayra, süygeni yarım kayılarda. Sandık aşım aytıp sayra, süygeni yarım kayılarda. İşlərin тикшерәбез. Димәк, беренче видео. Тал бөресе, тал бөресе, тал бөресе, талларда. Тал бөресе, тал бөресе, тал бөресе, талларда. Икенче видео. Üçüncü video. Sandıqaşım aşasın mı kiptinde küllerin? Sandıqaşım aşasın mı kiptinde küllerin? Dördüncü video. Senin yanına varıp kayda her günlük köpüllerim. Senin yanına varıp kayda her günlük köpüllerim. Безнең әле башка конкурсантларыбыз да бар. Алар белән дә танышып китик. Tal börüsü, tal börüsü, tal börüsü, tallarda. Tal börüsü, tal börüsü, tal börüsü, tallarda. Sandığa şeytip sarı sigen yarım kollarda. Sandığa şeytip sarı sigen yarım kollarga. Әфәрин, егетләр һәм кызлар. Видеолар искиткеч шәп. Аларны җибәрүчеләр чын-чынлап актив балалар. Сез дә алардан калышмагыз, җитез булыгыз. Тимерне кызуында сугып калдылар бит. Ә хәзер әйдәгез уртак иҗатыбызны карап китик. Tal börüsü, tal börüsü, tal börüsü, tallarda. Tal börüsü, tal börüsü, tal börüsü, tallarda. Sandık aşım aytıp sayra süygen yarım koylarda. Sandık aşım aytıp sayra süygen yarım koylarda. Sandık aşım uşasınma kipteyinde güllere. Sandık aşım uşasınma kipteyinde güllere. Senin yanına varıp kayda her günün köngüllere. Senin yanına varıp kayda her günün köngüllere. Akırın isken jil sürkütte ağıydın konuşların. Akırın isken jil sürkütte ağıydın konuşların. Kim ayrılmış ular bilmeyin ayrılmış sağışların. Kim ayrılmış ular bilmeyin ayrılmış sağışların. Tal börüsü, tal börüsü, tal börüsü, tallarda. Tal börüsü, tal börüsü, tal börüsü, tallarda. Sandık aşım aytıp sayra süygen yarım koylarda. Sandık
Дуслар, сіз дә безнең тапшыру геройы була аласыз. Хәзер үк безнең сайтка кіріп, җырлар исемлеген кара. Берсен, берничәсен, яисә бөтенесенә дә видео төшереп безгә җибәр. Менә бу адреска җырлы селфига дип язырга онытма. Һәр тапшыру саен үзеңне күрерсең. Безгә видеолар җибәрүчеләр саны көннән-көн арта. Рәхмәт сезгә, Шаян ТВны җырлы селфины карарга яратучылар. Икенче тапшыруга яңа ел җырын видеога төшереп безгә җибәрегез. Яңа үрләр яула дигән кебек, яңа еллар бик тиз килеп җитә. Яңа сулыш биреп һәр кемгә дә, яңа еллар бәхетләргә илтә. Онытмыйча сине дә, мине дә, өләшә ул бәхет шатлыгында. Әкияттә серле ул яңа ел, әйләндерә хәтта җир шарында. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, килеп җитәр буранлап, онытмыйча без барын. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, шатландырып халыкны, килеп торсын ел саен. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, килеп җитәр буранлап, онытмыйча без барын. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, шатландырып халыкны, килеп торсын ел саен. Яңа елда гүя яшәрбез, әйләнсәк тә еллар күчәрендә. Шушы бәйрәм генә киләчәккә, өмет булып яна күңелләрдә. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, килеп җитәр буранлап, онытмыйча без барын. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, шатландырып халыкны, килеп торсын ел саен. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, килеп җитәр буранлап, онытмыйча без барын. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, шатландырып халыкны, килеп торсын ел саен. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, килеп җитәр буранлап, онытмыйча без барын. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, шатландырып халыкны, килеп торсын ел саен. Яңа ел, килеп торсын ел саен. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, килеп җитәр буранлап, онытмыйча без барын. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, шатландырып халыкны, килеп торсын ел саен. Бүгенгә шулар иде дусларым. Җырлап яшәгез, актив булыгыз, безне карарга онытмагыз. Сау булыгыз!